الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، غلامнарны юктан бар итеп, безне шушы дөньяга яралтучы, безгә шушы дөньяда яшәү өчен үзенең иксез-чиксез ниъмәтләрен, рәхмәтләрен бирүче, галәмнәрнең тәрбиячесе, галәмнәрнең Раббысы булган бөек Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр барча хәмд вә сәнәләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Шулай ук безгә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тарафыннан рәхмәт буларак җибәрелгән һәм гомумән барлык галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән, безгә Раббыбыз Аллаһының динен ирештергән һәм үз мисалында яшәп күрсәткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм Раббыбыз Аллаһның йорты булган шушы Аллаһ йорты мәчетне улуглап, Раббыбыз Аллаһның җомга көнен бийекләп, кемдер үзенең җылы йортын, кемдер үзенең эш урынын, кемдер гаиләсен калдырып, яки бик кадерле һәм кирәкле булган мәшәкатьләрен, эшләрен калдырып, Аллаһ йортына җыелган һәр баршаларыбызга Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Газиз дин кардәшләрем, инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне үзенең йортында җыйган икән, димәк бу юкка түгел. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәр беребезгә мөмкинлек биргән шушы үзенең җомга көнендә мәчет бусагасын атлап керүне. Чөнки күрәбез, якын тирәләребездә күпме кардәшләребез бар, күпме үзебезнең туганнарыбыз бар, әле Аллаһның диненә килеп җитә алмаган, хак юлга, шушы туры юлга баса алмаган, хидаят бүләген ала алмаган. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh без Аллаһ йортына үз йортыбызга кергән шикелле керә алабыз, Аллаһ йортына килә алабыз һәм әлхәмдүлилләh шушы мөмкинлегебез бар. Аллаһ йортлары бар. Шулай бит әлхәмдүлилләh без монда җыела алабыз. Безгә инде бер-беребезгә сәламләргә, елмаю бүләк итәргә шушындый урыннар бар. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә Мәккәдән Мәдинәгә күчеп килгәч, сира китапларында языла, иң беренче итеп Аллаһ йорты булдырдылар, шунда җыелыр өчен диде. Шушында җыелыр өчен, шушында күрешү өчен, шушында аралашу өчен. Һәм әлхәмдүлилләh безнең дә җирлегебездә, безнең дә районнарыбызда, Татарстаныбызда шушында йортлар бар. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ йортлары. Һәм инде мин бик шат бүген сезнең каршыда Аллаһның кайбер аятларын, Пәйгамбәребезнең кайбер хадисләрен иншаллаһ искә төшерергә, чөнки инде үзебезнең күкмарабыздан менә бүген Салих хәзрәтнең чакыру белән шушында килдек. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм инде бик горурланып, шушы Салих хәзрәт үзе
вағаз сөйли торган минбарда, Юсуф хәзрәт, Рамил хәзрәт кайчандыр басып вағаз сөйләгән минбарда, инде иншаллаһ бүген сезнең белән шулай ук җомга вағазын, җомга насихатларын тыңларбыз. Чөнки хәзерге көннәр Аллаһ каршында хәерле көннәр, без сезнең белән яши торган ай ул инде Рәҗәб айы шулай бит. Һәм шушы Рәҗәб айы инде Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааляның илчесе нәрсә дие? Коръәни Кәрим кеше сүзеннән ничек үстен булса, Рәҗәб айы башка айлардан шулай аерылып тора диде. Һәм инде мин башка пәйгамбәрләрдән ничек үстен булсам, Шәгъбан айы башка айлардан шулай аерылып тора диде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә үз мәхлукларыннан ничек үстен һәм бөек булса, Рамазан айы башка айлардан шулай үстен булып тора диде. Шуңа күрә димәк Шәгъбан айына керү дә, Рамазан айына җитү дә иншааллаһ Аллаһтан сорыйбыз, бәллигънә Рамадан, Раббыбыз Аллаһ шушы Рамазан айына ураза тота алган хәлдә, гыйбадат кыла алган хәлдә җитүебезне насыйп ит. Чөнки сахабалар Аллаһ Тәгалә алардан риза булсын, алар инде Рамазан үткәннән соң ярты ел дуга кылалар иде, Раббыбыз Аллаһ бездән шушы Рамазанны кабул ит дип, һәм инде киләсе ярты елны дуга кылалар иде, Раббыбыз Аллаһ безгә Рамазанга җитәргә насыйп ит дип. Инде Раббыбыз Аллаһ һәрбер безгә Рамазанга җитәргә насыйп әйләсен. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышында да, әгәр дә карасак, күңелле хәлләр булган шикелле, күңелсез, мәшәкатьле хәлләр дә әлбәттә бик күп булды. Бик күп булды, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ислам динен ирештергәндә, аңа инде кылач җәеп, аны каршы алмадылар. Аллаһның рәхмәте бүген мәчетләргә киләбез, мәчетләребез җылы. Нәрсәдер сөйлибез икән, кардәшләребез тыңлыйлар, хәзрәтләребезне чакыралар, ашаталар, ишертәләр, садакаларын бирәләр. Аллаһ разый булсын. Аллаһ разый булсын. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне ташларатып кудылар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне мыскыл иттеләр. Иң хәерле кеше, иң хәерле кеше, иң хәерле кеше, ягъни безнең уммәтебездә иң хәерле кеше, һәм инде башка пәйгамбәрләр каршында да өстенлеге булды. Чөнки шушы Рәҗәб айының соңгы 26-нчы кичәдән 27-сенә күчкәндә, гыйнварның да шулай туры килә быел 26-ннан 27-сенә без искә алабыз Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Исра һәм Миграҗ кичәсен. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне Аллаһ субханаһу ва тааля улуклады. Аллаһ тааля улуклады. Ягъни инде Исра кылганда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Акса мәчетенә барып, башка пәйгамбәрләргә имам булып аларга намаз укытты. Ягъни башка пәйгамбәрләр дә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә уйып намаз укыдылар. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля улуклады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне 7 кат күккә меңгерде. Аллаһ тааля аңа җәннәтне күрсәтте, җәһәннәмне күрсәттерде. Ягъни инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәннәтне күрде, ул җәннәттә булды дип әйтәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәһәннәмне күрде. Әлбәттә без күзләребез белән күргән, шушы тәннәребез белән булган шикеллек дип әйтмиләр галимнәр. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тәне һәм яткан урыны әллә инде суынмады да дип, ягъни инде ул тәне белән түгел, Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең рәхмәте белән аны шулай күчерде. Ягъни вакытта Аллаһка буйсына, Аллаһ вакыттан, ягъни һәм урыннан инде мохтаҗ түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик кыска гына ара эчендә күпме сәфәр кылды һәм күпме инде галәмәтләрен күрде. Һәм әлбәттә Аллаһ субханаһу ва тааля җәннәтен күрсәтте дигәндә, менә бүген шушы җәннәткә ныграк тукталасым килә. Чөнки җәннәт дигәндә без аның әллә кыйммәтен аңлап бетермибезме? Әллә җәннәтнең инде төшенчәсен аңлап бетермибезме? Әллә шушы дөньяда үзебезгә җәннәт булдырырга телибезме? Чөнки кай вакыт карасак, намаз укырга вакыты юк кардәшләребезнең, ураза тотарга эше бар, закат түлә дисәң акчасы юк, хаҗга гомрәгә бар дисәң мөмкинлеге юк, вакыты юк. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә нәрсә ди? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Аймран сүрәсендә, Әл-Имран сүрәсендә: "Васари'у иля магфиратин мин раббикум ва джаннатин 'ардуха", ди. Ягъни инде ашыгыгыз ди Раббыгызның мәгъфиратына, ягъни аның инде
Гафу итүенә һәм зурлыгы, киңлеге, күкләр һәм җир кадәр булган җәннәткә ашыгыгыз ди Аллаһ Тәала. Ягъни инде җәннәткә ашыгыгыз ди. Аллаһ үзе әмер итә. Безгә инде җәннәтне кәсеп итәргә, безгә җәннәткә умтылырга Аллаһ Тәала үзе әмер итә Куръәндә. Әгәр дә без көндәлек шушы аятны укысак, biz инде күбрәк бәлки җәннәтне теләр идек, шулай бит. Һәм шушы 133-нче аятында Аллаһ Тәала нәрсә дигән? Уиддат лил муттaqin. Кемгә әзерләнде соң әлеге җәннәт дигән сорауга Аллаһ Субханаһу ва Тәала әзерләнеп куйды тәкъвалык ияләренә диде. Әзерләнеп куелды җәннәт тәкъвалык ияләренә. Кемнәр Аллаһ Тәаладан ихластан курыкты, кемнәр Аллаһны яратты, кемнәр Аллаһ белән яшәде, кемнәр Аллаһка омтылды һәм әлбәттә кайбер сыйфатларны Аллаһ Тәала инде шираттагы аятта атап үтә нәрсә дие? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллазина юнфиқуна фис-сарра'i вад-дарра'i вал-казиминал гайза вал-'афина 'анин нас валлаһу юхиббул мухсинин диде. Һәм ул җәннәт кемгә әзерләнгән соң дигәндә, рәхәт вакытта да, авырлык килгәндә дә Аллаһ юлында сарыф итүчеләр диде. Ягъни рәхәт вакытта да һәм авырлык килгәндә дә Аллаһ юлында сарыф итүчеләр. Кай вакыт кисәбездән чыгарып биргән садакаларыбыз безнең күңелебезне генә түгел, кисәбезне дә, малыбызны да, байлыгыбызны да әз генә дә кымшатмый. Шуңа күрә кай берәүләр сорый, 100 сум садака бирсәм, хәзрәт, 100 сум садака бу өстенме, әллә инде күбрәк бирәсеме дигәндә, әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның үзе һәм аның сахабалар мисалы. Әбу Бәкр радийаллаһу анһу китереп куйды байлыгын. Гомәр китереп куйган иде яртысын бөтен булган байлыгының. Һәм ул уйлады, Әбу Бәкрдән уздырам дип. Шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Бәкргә сорау бирде: "Я Әбу Бәкр, үзеңә нәрсә калдырдың соң?" дигәч, Әбу Бәкр радийаллаһу анһу нәрсә диде? Аллаһны һәм аның илчесен диде. Аллаһны һәм аның илчесен калдырдым диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә Әбу Бәкрне фәкыйрь кылмады. Әбу Бәкр бай иде. Әбу Бәкр радийаллаһу анһу хәлле иде. Госман бин Аффан ул да үзенең байлыгыннан, хәтта инде менә бу җәннәт дигәндә Рум кыйсы кыйссасын, ягъни Рум кыйсы тарихын гына искә төшерик. Госман бин Аффан: "Я Расулуллаһ, әгәр дә мин шушы кыйны садака кылсам диде Мәдинә халкына, миңа да шушы җәннәтме?" дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйе диде. Һәм Госман бин Аффан йөгереп кайтты да булган бөтен байлыгын җыеп шулай китереп куйды шушы кыйы хуҗасына. Ягъни нәрсә эшләделәр? Алар диде, хәлләре яхшы булганда да, хәлләре авыр булганда да Аллаһ юлында сарыф итәләр диде. Хәзерге көндә бик күп безгә Аллаһ Тәала мөмкинлекләр бирә. Кайсыдыр кардәшләребез ширли, кайсылардыр янгында зыян күрә, кайсылардыр инде операциягә мохтаҗ һәм башкалар. Әлхәмдүлилләһ, әгәр дә безгә бу хәбәр килеп ирешә икән, сөйнегез. Әлхәмдүлилләһ дип әйтегез, Аллаһ безгә әле бу мөмкинлекне бирә. Аллаһ безгә әле бу мөмкинлекне бирә, шушыны күрү һәм шушы эштә катнашу мөмкинлеген бирә. Димәк, Аллаһ Тәгалә әле тели безнең нәрсә? Иншааллаһ, шушы изгелегебез белән, кардәшләребезгә булган мөлкәтебездән, малыбыздан ярдәм итеп, Аллаһның җәннәтен кәсеп итүне тели. Димәк, бу Аллаһның безгә нигъмәте. Һәм шулай ук тәкъвалык әһелләре кемнәр соң дигәндә, Аллаһ Тәгалә дәвам итә нәрсә дие? Вал казиминал гайз. Һәм алар дие үзләренең ачуларын тоталар дие. Ашу килгәндә ачуларын тоталар. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям көчле кеше, ул кемнедер йыгучы, кемнедер кыйнаучы, кемнедер җиңүче түгел, үзенең нәфесен җиңә алучы диде. Әгәр дә үзебезнең нәфесебезне җиңә алабыз икән, иншаллаһ бездән дә көчле кеше булмас. Чөнки иң күп авырлык күтәрүче, дөнья чемпионы булган бер кардәшкә сорау бирәләр. Иң авыр үзеңнән, мәсәлән, инде ничә кило күтәрдең дигәч, иң авыр йөк 400 грамм диде. Иң авыр йөк 400 грамм. Нәрсә соң ул дигәч, иртәнге намазга
юрганны өстән алып ташлый алсам, иң авыр минем өчен күтәргән шушы авырлык диде. Шуңа күрә ачуны басу, ачуны тоту, әгәр дә без әйтәбез, көчле кардәш кем вакытында җавап биргән кеше, кемдер инде авырлык килүгә яки мәсәлән, сиңа инде каршыңа килеп берәрсе нәрсәдер әйтүгә яки сиңа инде йодрык күтәрүгә, аңа җавап кайтар, юк, ул түгел. Инде шушы ачуың килгәндә, шушыны сабырлык белән басып кала алсаң, Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля Куръанда нәрсә диде? Инналлаһа ма'ас-сабирин. Аллаһ сабыр итүчеләр белән. Аллаһ сабыр итүчеләр белән, ягъни сабырлыкка нәрсә керә? Салкын акыл белән кызып китеп түгел, дөрес фикер йөртү һәм дөрес итеп шушы хәлне нәрсә ахырына җиткерү. Һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва нәрсә диде? Вал-афина анин-нас. Һәм алар диде монсы өченчесе. Монсы өченчесе, һәм алар ди кешеләрне гафу итәләр диде. Һәм алар кешеләрне гафу итәләр, гафу итә белүчеләр. Әлбәттә инде кемдер мәсәлән безнең урынга алдан юлдан кирип китте, яки инде безгә юл бирмәде, яки безнең нәрсәбезнедер алды, яки кибеттә нәрсәдер булды, яки инде мәсәлән инде тормышыбызда кемдер безне әз генә кыерсытты икән, ярар мин моны гафу итәм дибез, ләкин бар бит шундый хәлләр, кайчан гафу итеп булмый. Кайчан гафу итәргә авыр. Аллаһ субханаһу ва тааля үзе гафу итүче. Аллаһ гафу итә. Ләкин бар кайберәүләр мин гафу итә алмыйм диючеләр, ләкин җәмәгать, белегез шуны. Аллаһ субханаһу ва тааля гафу итә. Ул безгә җәннәт тели. Кем безгә җәһәннәм тели? Иблис безгә җәһәннәм тели. Шуңа күрә әгәр дә син кардәшеңә җәһәннәм телисең икән, син аны гафу итмәсәң дә булдыра аласың, шулай бит. Ләкин без бер-беребезгә җәннәт телибез. Шуңа күрә без гафу итәбез. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең якын кешесе Хәмзәне үтертте Хинд Вахшины яллап. Ухуд сугышы барганда Вахшиның бер генә максаты иде. Сугышу түгел, юк, Хәмзәне үтерү. Хәмзәне үтерде, халак итте сөңгесе белән. Хәмзә инде үлеп ятканда Хинд килеп, гарәпләр арасында мәсхәрәле булган хәл кылды. Мәсхәрәләде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бу хәл бик авыр булды. Нәрсә эшләде? Хәмзәнең күкрәген ярып, аның бавырын чыгарып хәтта шәйнәде. Бу бик мәсхәрәләү иде, абыйсы. Кәбатуллаһ янында аны мыскыллаганда, аның яклы булган кеше, аны яклап чыккан кеше. Инде шушы Ухуд сугышында да бүтән шушы сугыш алымнарын кайда ничек кулланасын бүтүнесен Хәмзә өйрәтте, аңлатты. Шушы кешене үтергән Абу Суфьянның хатыны Хинд һәм инде Вахши соңыннан Аллаһның диненә килделәр. Ләкин нәрсә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аларның шушы иманнарын кабул итте. Ләкин нәрсә? Күземә күренмәвегез хәерлерәк диде. Шулай бит. Мин сезне гафу итәм, ләкин күземә күренеп йөрмәгез. Кайбер кардәшләребез дә безгә бик нык зыян салалар. Кайбер туганнарыбыз безгә бик зыян салалар. Кайбер инде якын булган кешеләребез безгә бик зыян салалар. Ләкин нәрсә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гафу итте, без дә гафу итик. Чөнки җәннәт әһелләре гафу итүчеләр диде. Һәм ахыргы сыйфат: وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Әгәр дә алар диде бик бузык гамәл эшләсәләр яки үзләренә карата гаделсезлек кылсалар, Аллаһны искә алалар һәм инде нәрсә? Гафу итүне сорыйлар Аллаһтан иде. Һәм Аллаһтан гафу итүне сорау, Аллаһка тәүбәгә килү, шулай ук тақвалык әһелләренең бер сыйфаты. Инде Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля шушы турыда искә төшерәсем килә бер кардәшебезне Ухуд сугышында сугышып вафат булган кардәшебезне. Дип әйтте әлеге кардәшебез, бу бит җәннәт исе диде. Бу бит җәннәт исе диде Ухуд сугышына йөгереп барган хәлдә. Тузан, сыкранулар, үлү, кылыч тавышлары.
Ухуд сугышының шушы сугыш халәтенә йөгереп барганда, үзенең дусты Саад бин Муазга Анас бин Надир нәрсә диде? Эх, бу бит җәннәт исе диде. Эх, бу бит җәннәт исе диде һәм Саад әлбәттә Анасның бу сүзләрен аңлады, чөнки Бәдр сугышында катнаша алмады. Һәм Ухуд сугышыннан карагыз, аның аңлавы нинди халәттә иде? Ул җәннәт исе сизде. Монда җәннәт исе килә диде. Җәннәт диде, ягъни инде җәннәткә ашыкты. Үлем дә димәде, үлү дә димәде, җәннәт диде. Һәм шушы хәлне сөйләүче Анас бин Надирның шушы хәлен сөйләүче хәтта язып калдырды нәрсә диеп, аның тәнен танырлык түгел иде, чөнки 80ннән артык кылыч белән киселгән эзләре аның тәнен танырлык түгел иде диде. Хәтта хатыны бармакларыннан танып белде диде ул икәнен. Ягъни аларның җәннәткә омтылулары ни хәлдә иде? Хәзер безгә сугышып йөрү кирәкми, ләкин нәрсә эшли алабыз соң? Безгә иң кимендә Аллаһка иман китереп булдыра алган кадәр Аллаһ йорты булган мәчетләребезгә килергә. Шушында 5 вакыт намазларыбызны үтәп, иншааллаһ тырышып, көчебездән килгәнчә намазларыбызны мәчеттә үтәргә, әлбәттә иратларга әйтәм. Иншааллаһ Рамазан җитә. Рамазан айында гына юмарт булырга, Рамазан айында гына изгелекләр кылып бетереп булмый, аңа алдан әзерләнергә кирәк. Бүгеннән үк без Рамазанга кергән шикелле инде гамәлләребезне кыла башларга тиеш. Ягъни Рамазан айына кирдек дип без инде бүгеннән үк тетрәнергә тиеш, чөнки Рамазан килеп җиткәч кенә без уянганчы Рамазанның ахыры килеп җитә. Закатларыбыз, садакаларыбызны әлбәттә мохтаҗларга, әлбәттә инде фәкыйрьләргә, әлбәттә көчебездән килгән кемгә ярдәм итә алабыз, кемнәр мохтаҗ, аларга ярдәмне без бүгеннән башларга тиеш. Чөнки иртәгә Аллаһ Тәгалә җаныбызны ала икән. Кем гарантия бирә ала? Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ашыгыз диде үзенең мәгъфиратенә. Ашыгыз диде үзенең җәннәтенә, иншааллаһ. Һәм әлбәттә инде җәннәт әһелләре рәхәт булганда да, авыр булганда да алар үзләренең малларыннан сарыф итүчеләр. Алар үзләренең ачуларын тотучылар. Алар башкаларны гафу итүчеләр. Һәм Аллаһтан гафу сораучылар. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһ безгә, һәрберебезгә шушы вагазны үзебезнең күңелләребезгә салып, шушы дөньяда җәннәт әһле гамәлләре кылып яшәргә һәм иншааллаһ ахирәттә менә үз йортында бүген безгә күрешергә насыйп иткән шикелле һәрберебезгә иншааллаһ үзебезнең әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз, кардәшләребез белән, оныкларыбыз, оныкчыкларыбыз белән иншааллаһ үзенең җәннәтендә күрешүләр насыйп әйләсен. Раббыбыз Аллаһның җәннәтендә һәрберебезгә күрешүләр насыйп булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана ва iyyakum бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафур рахим аль джавадул карим вас сами'уд дуа. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah